Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында. Бер көн эчендә 2 атналык кар яуды. Шәһәр кышның бу кадәр кинәт килүенә әзерме? Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина. 58-нче комплекстагы зур чокыр кешеләр иминлеге өчен куркыныч тудыра. Ни өчен ремонт эшләреннән соң аны күммәгәннәр, урында Ләйсән Ханова булып кайтты. Чаллыда бер көндә 2 атналык кар яуды. Бу шәһәрдәшләрнең көндәлек тормышына йогынты ясамый калмады. Беренче чиратта автомобиль йөртүчеләр кыенлык кичерде, шәһәр проспектларында зур бөкеләр барлыкка килде. Юлларны чистарту өчен шәһәр урамнарына 70 берәмлек техника чыкты. Теманы хәбәрчебез Мәрьям Файрушина дәвам итә. Автозавод проспектында ертедән үк 5 кар чистарту машинасы эшләде. Кар күп яуды, шуңа да автомобиль йөртүчеләр махсус техникага юл биреп ашыкмыйча бара. Ишек алды җыштыручыларның да эше күп, көрәк тотып тротуарларны чистарталар. Шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның көнкүрешен тәэмин итү идарәсе башлыгы урынбасары сүзләренә килгәндә, кышкы сезонга 168 берәмлек кар чистарту техникасы әзерләнгән. Эшләр тәүлек буе 2 сменада алып барыла. Шәһәрдәшләр исә кар явуны төрлечә бәяли. Снега много. Трудно передвигаться, что на машине, что пешком. Хотелось бы получше, чтобы получше чистили, почаще. Снег на дорогах и на пешеходных дорожках. Скользко, но в целом асфальт хороший. Но скользко. То, что скользко, и то, что лежачие полицейские в наледи, вот это неудобно. Для меня, как для водителя, конечно, первый снег – это всегда неожиданность. Но единственное, что я готова, уже заранее поставила колеса с шипами. Югыйди инспекторлары өчен кар көтелмәгән хәл түгел, юл транспорт һәлакәтләренең саны артмаган, 65 авария теркәлгән. Инспекторлар автомобиль йөртүчеләрне машиналарын юл читләрендә калдырмаска өнди. Бу маршрут транспортына гына түгел, кар чистартучылар эшенә дә комачаулый. На сегодняшний день можно сказать, что в полном объеме установлены знаки, запрещающие стоянку на улице Татарстан на протяжении от проспекта Мира до проспекта Чулман с временной табличкой. То есть данный знак он будет действовать с 7 часов утра до 18 часов. Монда юл билгеләрен җиңүнең 40 елыгы Хади Такташ, Раскольников урамнарында урнаштырачаклар. Биләев белән халыклар дуслыгы проспектларында куюлары да ихтимал. Машиналарын тиешле урынга куймаучыларга 1000-нән 2000 сумга кадәр административ штраф каралган. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Коммуналчылар һәм җаваплы оешмалар үз эшләренә салкын карый. Шундый зор белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшләр мөрәҗәгать итте. Алар әйтүенчә, 58-нче комплекста җир казып коммуникациялар үткәргәннәр, һәм чокырны күмеп куярга онытканнар. Янәшәдә мәктәп һәм балалар бакчасы дип зарланды 58-нче комплекста яшәүчеләр. Эш нәрсәдә мәсьәләне ачыклау максатыннан урынга хәбәрчебез Ләйсән Ханова чыкты. Зур чокыр ерактан ук күренеп тора, ул шактый тирән, биредә кабель үткәргәннәр, тик никтер чокырны гына күмеп куймаганнар. Янәшәдә генә 58-нче мәктәп урнашкан. Ярты ел инде тора, күрәк булмаха. Үтәм гел шул тора. Балаларга ул куркыныч, особенно кичкеһен, вечером. 58-нче мәктәптән чыкканнан соң күпләр менә шушы сукмак буенча атлый, ләкин менә бу урында юл туктап кала, чөнки алда күрәсез зур чокыр. Мәктәптә бу чокыр турында беләсезме, юкмы дигән соравыбызга җавап ала алмадык. Директор урында түгел дию белән шикләнделәр. Тик 58-нче комплекста яшәүчеләр аның кеше өчен куркыныч булуын әйтә. Данная проблема уже давно. Я сколько раз замечал, что дети маленькие здесь проходят, но они же могут упасть. Почему и наша служба это ничего не делает, никак не помогает данной проблеме? Чокыр строим будущее идарә итү компаниясе территориясендә урнашкан. Коммуналчылар әйтүенчә, бирдә күп функциялы үзәкнең яңа бинасына ут кертү эшләре башкарыла. Әле алар төгәлләнмәгән. Шуңа күрә чокырны да күмәргә иртә ди белгечләр. Ә инде без урында чакта биргә эшчеләр дә килеп җитте. Аларның сүзләренә караганда, чокыр махсус шилтәр белән әйләндереп алынган. Тик аны һәрвакыт яңартып, карап торырга туры килә. Монда кешеләрнең дә гаебе юк түгел ди алар. Сейчас, например, выпал снег и ограждение завалило. Мы их пришли поправляем. А так в основном те же детишки, которые здесь учатся, все это ломают. Мы опять поправляем. Вот и все. Что мы еще можем сделать? Чокырны ут кертү эшләре төгәлләнгәч күмәчәкләр. Әлеге шәһәрдәшләрнең бу урыннан йөргәндә игътибарлы булуы сорала. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Әміне 32-05 йортында проблема хәл ителгән инде. Ишек алдында ут бар. Хәзер шәһәрдәшләр караңгы вакытта урамга чыгарга курыкмый. Исегезгә төшерәм, йортта яшәүчеләр безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән иде. Алар октябрьдән бирле баганаларда лампочкалар янмаудан зарланды. Горсвет предприятиесенә кат-кат мөрәҗәгать итүдән нәтиҗәсез булды диялар. Заявканы карарга ашыкмаганнар. Без урынга чыгып 32-05 йортында яшәүчеләр белән очраштык. Горсвет предприятиесе белгечләре белән элемтәгә кердек. Алар биредә кабельгә зыян килүен әйттеләр. Проблеманы тиз арада хәл итәргә ышандырдылар. Шәһәрдәшләр шатлыкларын уртаклашып, яңа безгә шалтыратты. Утны шул ук көнне яндырганнар. Горячая линия, Челнитова бик әйбәт эшли, без аларга бик рәхмәтле. Хәзер ишек алдыбызда ут бар, бөтен җиребездә дә ут җана. Безнең олы кешеләребез, пенсионерларыбыз кич белән прогулкага чыгарга жараталар. Аннан соң безнең балаларыбыз да уйнарга чыгалар. Безнең монда бит футбольный полебыз да бар, кичкенә генә булса да, детский площадкабыз бар. Садиктан кайткачтан балалар кич белән уйнарга яраталар. Әгәр сезнең нинди дә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Кыш килү белән салкын тиеп авыручыларда арта. Быел шәһәрдәшләрнең 47%-тан артыгы гриппка каршы прививка ясаткан. Исегезгә төшерәм, чаллыга барлыгы федераль бюджеттан 245 меңгә якын вакцина кайтарылды. Бу узган ел белән чагыштырганда 15%-ка артыграк. Аларның 163 меңе өлкәннәр поликлиникалары өчен иде, 85 меңе балалар өчен җибәрелде. Бүгенге поликлиникларда вакцина ясау эше 100% үтәлгән. За прошедшую неделю в городе Набережные Челны заболеваемость ОРВИ составила 32,7 человека на 10 тысяч населения, что ниже порога на 39%. Случаев гриппа не зарегистрировано. Также по сравнению с предыдущей неделей отмечается снижение заболеваемости ОРВИ на 4,3%. Хәзер реклама мәгълүматы урамнар карга күмелде, демәк үзеңә һәм якыннарыңа яңа тун алырга вакыт. Чаллыга Вятский меха белка махсуслаштырылган күргәзмә килде. Кулай бәягә чәшке тун алырга теләсәгез, Экспокама күргәзмә үзәгенә барыгыз. Бу юлы Вятский меха белка компаниясының затлы мех күргәзмәсе барысы да хатын-кызлар өчен дигән баш астында уза. Алар Чаллыга 500-дән артык модель алып килгәннәр. Ассортимент теләсә кемне хайран калдыра. 2018-19 ел сезонының яңа тупламасында аеруча чәшке туннар һәм жилеткаларга игътибар итәргә кирәк. Можно отстегнуть длину, вот таким образом из длинной шубы превращается в полупальто меховое. Также можно отстегнуть рукав таким образом. Барлык туннарында 6 айдан 3 елга кадәр рассрочка белән алырга мөмкин. Тирә акча белән алганда 15% ташлама бирелә. Игътибар, Вятский меха белка компаниясе үзенең сатып алучылар арасында автомобиль уйната. Моның өчен 21 ноябрьдән 25 ноябрьгә кадәр Экспокамага килеп, чәшке тун сатып алырга кирәк. Автозавод проспекты 52 комплекс. Акция турында тулырак сатучы консультантлардан сорарга, яисә компаниянең сайтында белергә мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы дается гарантия от производителя. Представители компании принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 21 ноября в молодежном центре «Шатлык». Выставка «Вятская меха-белка» в Набережных Челнах. Покупай шубу и участвуй в розыгрыше немецкого автомобиля. Рассрочка до 3 лет без переплаты. С 21 по 25 ноября в здании Экспокама. Автозаводский проспект, 52 комплекс.